Без Балык бистәсендә. Әлфинур апа, безне көтегез. Мы для передачи. Моның тесе чыккан инде. Бу аутентичный примерочный була инде, кием бүлмәсе. Балык бистәсенең йолдызы. Айгөл Хәмәтвәлиева! Приятно. Приятно. Мин болай җөрмим, мине халык күбрәк күлмәкләрдән, итәкләрдән шулай күрә инде. Ә син аннан шундый конфетка ясадың. Давай мин сине кочаклыйм. Дуслар, сәлам! Бу Идел яшьләр журналы һәм мин Казанның иң кыйммәтле стилисты Исмаил Сафиуллов. Исмаил Сафиуллов, Казанның иң кыйммәтле стилисты. Шәхси кием брендын булдырган сөйләмендә мишәр диалектын куллана. Без Балык бистәсендә. Биредә Стилист авылда проектының икенче чыгарылышын төшерәбез. Максатыбыз шул, районнарда стильно киенеп була микән? Шуны тикшереп карыйбыз. Киттек тизрәк. Дуслар, безнең бер соравыбыз бар. Кайда киенәләр яшьләр? Балык бистәсендә инде. Әйдәгез сорашып карыйбыз. Кая киенәләр яшьләр Балык бистәсендә? Күбрәк монда районда инде. Нинди кибетләргә? Мин уйлавымча, Алибабада. Алибабада. Кайберләре Чингисханнан алалардыр. Аһа. Син менә үзең каян аласың? Алибаба. Монда молодежныйрак. Молодежныйрак? Да. Безнең белән барасыңмы соң? Барырбыз. Идәлия апа, әйтегез әле, пожалуйста, районда кая киенәләр яшьләр? Яшьләр магазиннан, кибеттән алалар инде. Ага, каясын кибетләр? Монда, шушы Балык бистәсендә. Балык бистәсендә кибетләр, алай зур кибетләр юк. Гомумән, төп кибет базар. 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 Шунда барырга. Шуннан яшьләр шуннан бара, инде мөмкинчелекләр булган Казан кибетләреннән киенә. Алия, исәнмесез? Исәнмесез. Әйтегез әле безгә, пожалуйста, кая монда Балык бистәсендә яшьләр киенә? Яшьләрнең киенгәнен белмим. Син, сез бит үзегез яшь. Но лично үзем киенәм. Безнең Юмарт дигән кибет бар, шуның каршысында киемнәр кибете бар. Анда Әлфинур апа сата. Мин шунда киенәм. Әлфинур апа, Безне көтегез. Дуслар, әлбәттә инде, Балык бистәсенең базарын карамыйча булмый. Әйдәгез карап карыйбыз. Субханаллах. Монда бер көн кирәк. А? Мы для передачи. Вот это поворот! Базарны тулысынча төшергә рөхсәт бирмәделәр, ләкин без барыбер урынын таптык. Әйдә. Дөресен дә әйткәндә, базар дигәндә, ул чын базар шикелле түгел. Ул бигрәк кечкенә генә. Ләкин монда әйберләр бар. Әйдәгез карап алыйк. Дөресен әйткәндә, дуслар, баштан ук караганда, күбесе модель бераз модадан чыккан. Ләкин менә тренч бу супер актуаль ел саен булачак. Төсе дә бик матур. Һәм бөтен күлмәкләрдән менә шушы күлмәкне җәйгә генә мин сайлар идем. Әлбәттә, пиджак белән өстән без. Ә менә шушы яктан караганда, монда әйбәт универсаль ир ир-ат курткалары бар. Дуслар, сәүдә үзәгенә кергән идек. Безне монда көтмиләр. Ябык. Кая безнең геройны киендерәбез бүген башым катты. Ярар, киттек. Ниһаять, таптык. Халыкта ана Әлфинур апа кибете дип йөртәләр. Әйдәгез карап чыгабыз. Монда яраталар икенче этажларга менергә. Нинди матур кофточка монда. Бик матур бу. Кәчтүмнәр. Кәчтүмнәр. Бу модельне менә монысын да беренче куйдым мин. Чөнки бу более актуаль модель. Моның төсе чыккан инде. Супер, супер. Шушы мәктәпкә әзерләнә торган инде. Мәктәп формасы инде бу. Бик матур бомбер бар. Флислы, җылы. Спортивный форма. Әйдәгез тагын. Бу аутентичный примерочный була инде, кием бүлмәсе. Так. Монда бөтен группалар да бар. Чалбарлар да бар. Юбкалар да бар. Хәзер сез мәктәпкә әзерләнәсез. Монда сезнең күбрәк э, мәктәп формалары. Аннары кайчан э, смена килә ул менә? Алар инде көзге, ниләр була инде көзге одеждалар, менә куртка, кроссовки. Аннары инде кышка. Бераз соңрак. Соңрак, соңрак. Сентябрьдә башлана инде. Ага. Сез ел фасылларына әзерләнәсез. Ага. Бик әйбәт ул. Карагыз әле, нинди матур бомбер. Бу яшәргә дә ярый. Бабайга да ярый. Бабайга да ярый, миңа да ярый. Менә школьный формалар, менә. Ага. Галстугы да, чалбары, костюмы, рубашка. Бик матур. Дуслар, без эзлибез, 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 бөтен районны атлап чыкты инде, героебыз белән очрашырга вакыт җитте. Әле кая киендерергә кибетен тапмадык. Тагын бер кибеткә менеп керәбез. Карагыз әле, нинди актуаль. Корея, Корея диләр безгә. Шушы бик матур. Тагын карыйк. Классик чалбар. Бик э, классический пиджак. Супер. Супер чиста. Чиста образ булачак бу. Миңа ошый. Спорт костюмы. Ага. Пиджаклар һәм костюмнар монда бар. Чалбарлар эзләп карыйк әле. Джинсы да бар. Монда ирләр өчен свитшотлар. Супер. Дуслар, героебыз белән танышырга вакыт җитте. Укытучы, алып баручы, блогер, кыскасы, Балык бистәсенең йолдызы. Айгөл Хәмәтвәлиева! Исәнмесез. Исәнмесез, Исәнмесез. Айгөл. Айгөл Хәмәтвәлиева, укытучы, бәйрәмнәр алып баручы һәм блогер. Ачык төсле киемнәр ярата. Айгөл, Әйе. менә безнең максатыбыз районда кая киенәләр икән күрсәтергә. Яшьләр, именно яшьләр, чөнки без Идел яшьләр журналы. Сорауым бар. Менә син кая киенәсең? Так, мин киемгә бик тщательно отношусь инде, Мин теге күреп, татарчалай, күренеп торам, татарчалай, күренеп русчалай торам. әйтәм инде, име. Бик чибәрсең, Э, бик рәхмәт матур яусын. киенгәнсең. Без инде э, монда безнең Балык бистәсендә бик күп төрле кибетләр, Аллага шөкер, бүгенге көндә сакланып килә. Әлфинур апа кибетләре бар безнең. Булдык. Базарлар, Булдык. горячий хлеб. Булдык. Һәм инде яшьләр күбрәк инде безнең менә модницага тукталып калыр. Бүгенге көндә модница бик теге э, яшьләр гел шунда кереп тора. Һәм инде Валберис. Киттек, дуслар. Әйдә, Айгөл, алып бар. Әйдә. Айгөл, әйдә, без бүген бераз эксперимент ясыйбыз. Бер, беренче образны син үзең кибеттән сайлап аласың, нәрсә сиңа якын, нәрсә син яратасың. Аннары мин шулай комментарийлар бирәчәкмен. И ике образны мин сиңа сайлармын. Ничек мин сине күрәм, мәсәлән. Ярыймы? Син риза? Риза. Все, тогда башлыйбыз. Әйдә. Айгөл, ничек үзеңне хис итәсең? Бу минем образ инде. Без теге педагогларда бүген бит инде мин сайлап кала инде. Шуңа күрә жилетканы мин жилеткасыз күбрәк уңайлырак хис итәм үземне. Чөнки обязательно минем гардеробта ул розовый булырга тиеш шундый тон. Һәм инде бежевый бу теге слишком, чтоб укытучылар совсем инде бәрелеп, ачы булып күренеп тормасын өчен инде прям ерактан ук. Шуңа күрә шундый образ. Миңа синең образың бик ошый. Жилеткаңны менә салгач, бигрәк тә матур булып китте. Ләкин жилеткаңны калдырсаң, кара детальләр булырга мөмкин. Ул кара сумка, кара аяк киеме, и аннары була менә шундый тотальный фреш була инде. Чиста, чиста була. Һәм хәзер мин сине үземчә күрәсем килә. Син миңа рөхсәт бирсәң, шушы киемнән, киемнәр, шушы модница дигән кибеттән мин сиңа образлар җыям. Ничек мин сине күрәм? Ул әлбәттә була битәнчә сине күрсәтәсем килә, чөнки син шундый якты, ачык. Мин бераз сине битәнчә күрәм. Ярыймы? Ярый, ярый. Баттл була инде, хә, баттл. Баттл ба? Ә сез, дуслар, безгә комментарийлар языгыз. Үзегезнең балларыгызны куегыз. Ошыймы образлар, ошамыймы? Бөтен фикерләрегезне языгыз, оялмагыз. Без аларны укыйбыз, безгә ул бик э, ничек әле ул? Приятно. Приятно. Айгөл, менә синең беренче образың, үзеңә карый аласың. Ничек сиңа хисләреңне әйт? Ну, э, син смог дип әйтим инде. Э, подобрать, теге мин яркостьны яратам болай. Но нәрсә дип әйтәсем килә, часто мин болай йөрмим, мине халык күбрәк күлмәкләрдән, итәкләрдән шулай күрә инде. Ләкин менә прогулкага, набережныйга, менә мәсәлән, прогулкага чыкканда, почему бы и нет, хәзер тем более менә хәзер көзгә кереп барабыз. Һәм инде э, как бы однотонность и плюс мине яктыртучы яркость добавлять итүең прям муа гына булган. Рәхмәт, рәхмәт. Миңа да на самом деле бик ошый шахматлы рубашка, бик туры килде монда. Флеер дигән расклешенный чалбар, бик матур гына утыра үзеңдә. Ул сине даже бераз озынайтты, бераз формаларын шундый. Синең и так матур формаларың тагын да матурайттырды. Рәхмәт инде, рәхмәт. Юк, чынлап болай менә набережныйларга эшкә әлбәттә мин болай йөри алмыйм. Теге педагог буларак инде, ләкин менә шушындый менә мондый эшләргә килгәндә, прогулкаларга чыкканда, ирем белән йөргәндә бик рәхәтләнеп болай киенеп бара алам. Супер. Айгөл, Ну, ничек син үзеңә икенче образ бу? Исмаил, мин сиңа шак катам. Син име? Мин гомердә менә бу итәкне алып кимәс идем чынлыкта. Менә болай киеп тә карамас идем мин аны. Элеп менә торамы ул элгечендә? Тора. Ә син аннан шундый конфетка ясадың. Их, ә менә монда мин үземә карыйм. Действительно, оказывается, можно теге Э, татарчалап әйтсәк, туры килмәгәнне туры китереп була. Бу э, кожанканы да мин просто былай гына карап үтә идем. Миңа зур бу, килешми. Мин кечкенә генә, ә син шундый менә объемнар ясап, мине шундый теге хайран, объемный, теге гәүдәле кыз итеп ясап куйдың. Миңа бик ошый. Рәхмәт. Ошый. Озынлыгы дагын. Озынлыкка килгәндә мин озыннарны яратам, кыскаларга караганда. И блузканы да туры китерә белдең, менә бу кофточканы дагын, и менә монда, и сумочкасы да шундый матур. Миңа бик ошый. Мысысы күбрәк тә ошыйдыр. Да, рәхмәт. Итәк булганга, наверное. Рәхмәт бик зур. Дуслар, үзегезнең фикерләрегезне калдырыгыз. Айгөл үзенең фикерен әйтте. Сезгә ошыймы, ошамыймы, комментарийларда языгыз. Һәм шушы видеоны бөтен дусларыгызга таратыгыз. Көтеп калабыз. Айгөл ананың рәхмәтләре яусын сиңа, безнең героиня булганга. Рәхмәт. Синең белән шундый күңелле иде бүген. Рәхмәт шәһәрнең кибетләрен күрсәткән өчен. Безгә дөрестән дә баштан бик кыен иде. Но синең белән очрашкач, бөтен кыенлыклар китте. Бик зур рәхмәт яусын. Мин бик шат сезнең белән танышуыма, рәхмәт. Давай, мин сине кочаклыйм. Дуслар, тапшыруыбызга нәтиҗә ясарга вакыт килеп җитте. Сез үзегез барысын да күрдегез. Әйе, кием табу кыен булды, ләкин без булдырдык. Тагын кайсы районга барыйк, комментарийларда языгыз. Ә сезнең белән мин Исмаил һәм Идел журналы иде. Киләсе очрашуларга кадәр.